Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбір темалар турында. 6-нчы санлы сәнгать мәктәбендә капиталь ремонт эшләре узды. Тик шәһәрдәшләрне башкарылган эшләрнең сыйфаты канәгатьләндерми. Бу хакта тулырак Лилия Гатина сюжетында. КАМАЗ заводының юбилейын тантаналы рәвештә орган залында билгеләп үттеләр. Бәйрәм чарасында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. 6-нчы сәнгать мәктәбендә капиталь ремонт эшләре узды, әмма белем бирү учреждениесе җитәкчелеге эшләрдән канәгать түгел. Әйтүләренчә, төзекләндерүдән соң нибары 4 ай вакыт узган, ә түшәмнән һәм стеналардан буяу куба. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. 6-нчы сәнгать мәктәбе үз ишекләрен 1990 елда ачты. 2012 елда бирдә капиталь ремонт эшләре башкарылды. 2 ел элек өлешчә ремонт үткәрелгән. Мәктәп директоры Елена Гаспер сүзләренә караганда, укучылар саны елдан-ел арта бара. Шуңа күрә балаларга уңайлы булсын өчен алар аудиторияларны киңәйтергә һәм кабат капиталь ремонт ясарга ниятләгән. Апрель айында мәктәп тендерда катнашты, июль айында уку йортында эшләр башланды. Очень печально то, что это все-таки был такой ужасный ремонт в школе именно архитектуры и дизайна, которая прививает детям это вкус, красоту к искусству. Это будущее наш архитектор и дизайнер, и, к сожалению, дети и родители вот это все видят. Смета нигезендә сәнгать мәктәбен капиталь ремонтлау өчен шәһәр бюджетыннан 445 мең сумга якын акча бүлеп бирелгән. Эшләр исемлегенә яңадан планлаштыру, стеналарны һәм түшәмнәрне буяу, линолеум җәю һәм башкалар кергән. Әмма ремонт сыйфаты мактанырлык түгел диләр монда. Подрядчы оешма вәкиле Ленар Шәйхетдинов әйтүенчә, ул үз эшен намус белән башкарган. Капиталь ремонт вакытында аңа карата бернинди дә кайлар булмады. И почему-то ко мне на электронную почту 28 августа, практически через месяц после того, как я закончил работу, мне приходят претензии. Оказывается, их все это дело не устраивало. Даже по телефону мы разговаривали по поводу именно стен. А тут почему-то еще начали дополнительно докапываться до самого линолеума, еще и до плитки, и до оставшихся каких-то работ. Ленар Шәйхетдинов мәктәп җитәкчелегенең шикаятләре белән килешми. Әйтүенчә, башкарылган эшләр өчен түләү башкарылмаган. Ул юристка мөрәҗәгать иткән. Торак коммуналь хезмәтләрнең сыйфатын контрольдә тоту идарәсендә безгә проблеманы тыныч юл белән хәл итеп булмый дип аңлаттылар. Мы подписать, конечно, ему полную сумму контракта не можем, потому что здесь, вот, как говорится, результат налицо. Абсолютно невыполнение работ по смете, абсолютно несоблюдение всех норм строительных. И здесь уже единственный выход, это уже в рамках судебного разбирательства уже суд примет решение, насколько здесь подрядчиком, какой объем был выполнен. Башкарылган эшләрнең сыйфатын бәяләү өчен объектка Татарстан Республикасы президенты аппаратыннан эшмәкәрләр хокукларын яклау буенча вәкаләтләр вәкил чыкты дип аңлатты Рөстәм Шәмсетдинов. Бәйсез экспертиза үткәрү турында карар кабул ителде. Ул 12 декабрьдә билгеләнгән. Без әлеге хәлне күзәтеп торачакбыз. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. 85 яшьтән өлкәнрәк пенсионерларның сонын алачаклар. Татарстан Республикасы буенча пенсия фонды бүлегеннән хәбәр итүләренчә, пенсия алучы 85 яшьтән өлкәнрәк барлык кешеләргә дә тикшерү оештырылачак. Бу вафат булган пенсионерның гаилә әгъзаларының законсыз рәвештә акча алу очракларын ачыклау максатыннан үткәрелә. Әлегә Чаллыда андый очраклары юк дип аңлаттылар безгә пенсия фондында. Мәгълүматларны актуальләштерү максаты белән өлкән буын белән эш ай дәвамында алып барылачак. Хәзерге вакытта Яр Чаллыда 85 яшьтән өлкәнрәк 3282 пенсионер яши. Мы созваниваемся, идентифицируем человека по телефону, общаемся, задаем контрольные вопросы. Человек отвечает, мы не запрашиваем персональные данные, мы не просим продиктовать номер паспорта, мы не просим продиктовать номер СНИЛСа, мы не просим продиктовать тем более номер банковской карты. Поэтому это ни в коем случае никто не должен давать по телефону никому. Хезмәткәр пенсионер белән очраша алмаган очракта почта тартмасында адресатка белешмәлек һәм шәхси мәгълүматларны раслау кирәклеге турында язма калдыралар. Мошенник гамәлләрен булдырмас өчен пенсия фонды хезмәткәрләре гражданнарга алдан ук килүләре турында хәбәр итәчәк. КАМАЗга 50 КАМАЗ заводының юбилейын тантаналы рәвештә орган залында билгеләп үттеләр. Бәйрәм чарасында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Шулай да кичәнең төп кунаклары предприятие ветераннары иде. Бәйрәмнең иң кызыклы мизгелләре алдагы сюжетыбызда. КАМАЗның юбилейы ул беренче чиратта күптән күрешмәгән дусларының очрашу кичәсе. Концерт башланыр алдыннан орган залы фойесында елмаюлы йөзләр һәм җылы әңгәмәләр хөкем сүрә.
Игътибар үзәгендә бәйрәмнең төп кунаклары КАМАЗ ветераннары. КАМАЗ ул йөк автомобильләре җитештерү буенча Европадагы иң зур завод төзегән көчле кешеләр тарихы. Аны сафка бастыруда Советлар Союзыннан 100 мең кеше катнашкан. Это был новый уровень, совершенно другой уровень. И то, что мы там делали, конечно, все тоже было новое по существу. Потому что ни такого автомобиля не было таких технологий. И многое нам было дозволено, мы много сделали. Бүген КАМАЗ дөньякүләм йөк машиналары җитештерүче предприятиеләр арасындагы беренче 20-леккә керә. Россиядә һәм бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре юлларында йөрүче һәр 3-нче йөк машинасы Чаллы заводында ясалган. КАМАЗ автомобильләре дөньяның 80-нән артык илендә кулланыла. Предприятие достойно встречает свое 50-летие полным обновлением производства. Открыт завод по выпуску каркасов кабин, запущена линия по производству алюминиевых топливных баков, запущен конвейер по выпуску современнейшего рядного двигателя Р5. До конца года будет начато производство грузовиков поколения КТ. Президент Рустам Миңнеханов указы белән автогигантка Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены тапшырылды. КАМАЗның юбилее уңаеннан 13 декабрьдә Чаллыга Россия президенты Владимир Путин килүе көтелә. Нәкъ шул көнне 50 ел элек КАМА автомобиль заводы төзеләчәк урынга беренче таш салына. Мария Файрушина, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда Удмуртия күргәзмә үзәге оештырган яңа ел ярминкәсе дәвам итә. Ул 65-нче комплекстагы Эстон гипермаркеты янында урнашкан. Ярминкәдә төрледән төрле товарларның киң ассортименты тәкъдим ителгән. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбыз. Бәйрәм табыны өчен татлы ингредиентлар һәм якынлашып килүче яңа елга бүләкләр. Булар барысы да бер урында. Фермерлар җитештергән майлар, бөртекле уылдык, сырларның бихисап түре, хушлы чәй сортлары һәм төрле формада ясалган мармелад. Бу сәүдә рәтләрендә тәкъдим ителгән товарларның аз өлеше генә. Без бу ярмарканы бик яратабыз. Яңа ел алдыннан килделәр, аларга зур рәхмәт. Приобрела сыр, фрукты приобрела. Приобрели сыр у абхазов и приобрели вот имбирь в шоколаде. Яңа ел ярминкәсендә хатын-кыз сумкалары, монгол кашемирыннан тегелгән киемнәр, яулыклар, шәлләр һәм шулай ук балалар һәм өй киемнәре тәкъдим ителгән. Шигелгән мендәрләр яңа ел бәйрәменә менә дигән бүләк булыр. Ярминкәдә КАМАЗ заводы профсоюз әгъзаларына 5% ташлама каралган. Биредә бүләкләр дә уйнатыла. Яңа ел ярминкәсе 65-нче комплекстагы Эссен гипермаркеты янындагы павильонында урнашкан. Ул 8 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бунган нашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Новый год скоро. Забронируйте лучшую дату уже сейчас. Новогодний корпоратив в ресторане «Мангал Хаус». Телефон 8 937 572 57 77.